إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، bütün alemlerini, yerlerini, köklerini yaratıp hem şu yerler, kökler arasında iki şeyi hesabı olmayan canlılarına şu hesaptan bizlerge de her daim rızık verip terbiye kılışı, Maliki Yevmiddin, kıyamet günün gazel padişahısı, bizge bu dünyada tırmış medresesinde dürüst sütleri yaşam için odaşıp, sataşıp cehenneme kaçması için izgi Kur'an-ı Kerim'ni buna gitip bir işi, Allah Hak Subhanahu Teala barışa maktav, hem de sana şükürlerimiz bulsaydı. Allah-u Teala'nın hak isisi şiirli peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e de kumul türlere çıkan salavat şeriflerimiz irseydi. Peygamberimizin sahabelerine de bizim vakitlerimiz dua isenen bu ruhların şart kılsaydı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Kumulümden huaklık şehadet bir emin ki Allah-u Teala'dan başka hamel, ibadet kılığa yaraklı zat yok, Allah-u Teala müziğine. Muhammed Aleyhisselam, Allah-u Teala'nın ilçesi, Allah-u Teala'nın kulu, İslam şariatı bilen bu dünyaya bütün alemlerge rahmet için ciberildi. Kur'an hükümlerin iliştirip bitirdi, tamam kıldı. Kim ne Allah-u Teala doğru yola hidayetke kündürse, o doğru yola hidayetke kündürgen kişinin adaştırışı bulmaz. Kimni Allah-u Subhanahu ve Teala adaştırsa, o adaştıran kişilerini doğru yolga gönderişi bulmaz. En büyük söz o Allah-u Teala'nın sözü. En dürüst yol o Muhammed Aleyhisselam'ın yolu. Her bir bidevet o adaşı, her bir adaşı o cehennem. Sözümüzdeki bulgan şeytanın, nefisinin zararından Allah-u Teala'nın üzerine sığınabız. Esselamu aleyküm, rahmetullahi ve berekatuhu. İzgi cuma kızları bile her başarımızın da üzerini de ihlastan tebrik eden Allah-u Teala okuyacak cuma namazlarımızı kılgan izgi hamellerimizin kabul olup, şuşunda çilegenlerini işitip, şular bile dürüst ettirip hamel kılıp Allah-u Teala'ya yakınlığa bir sebep olsaydı. Bugünkü vaazımız inşallah Allah nasip etse her kim hesap verecek. Allah subhanahu wa ta'ala mirasçılarga jingil tuş kişi versin, hem şunda oturanlarga köngül saflığı, köngül paklığı berip tınlap şular bilen dürüst etip hamel kılığa nasip ve miyesser kılsaydı. Allah subhanahu wa ta'ala ayta a'udhu billahi minash-şeytanir racim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الله سبحانه وتعالى بزجاء مراجعاتك إيه مؤمنين دي كما الله مؤمنين إيمان كتركن كم سنة الله تعالى جاء في غمر بزجاء حال قيامة كنا نماز أهلنا قبلة أهلنا إيه إيمان كتركن كم سنة مؤمنين دي الله دان قرقرز دي Allah Teala'ya özüne korkurak olsa, bugün korku gibi bara kızgınışa karşı. Allah'dan korkurak olsa, ona günahlı buludan dey, Rabbimizle günahlı buludan saklanırız dey. Saklanırız, olsa Allah Teala. Çünkü kim saklanır günahtan, kim haramdan saklanır? Hakikatte ise Allah Teala'dan kişinin hakiki
Курку белән курыккан кеше генә саклана ала. Аллаһ Тәгаләдән син хакыйкый курку белән курыкмаган кеше ул саклана алмый. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә, сакланыгыз ди. Вә һәр кем ди. Ахирәт өчен кылган гамәлләрен ди тикшереп карасын ди. Һәммәбез дә белә алдыбызда мәңгелек ахирәт дөньясы тора. Иге шиге юк, әүвәл ахыры юк. Һәр бер кеше ди, ахирәт гамәлләрен ди. Тикшереп карасын ди. Ягъни үлем килмәс борын ди. Иманын вә динен төзәтсен ди. Бу сөйләүчегә дә һәм шунда тыңлап утырган кешеләргә дә кагыла мөхтәрәм җәмәгате мөслимин. Аллаһ газабыннан сакланыгыз. Бит Аллаһ сезнең кылган эшләрегездән хәбәрдар ди. Дөреслектә мөхтәрәм җәмәгать Аллаһ Тәгалә безнең нинди генә гамәл кылсак та ул күреп карап тора. Хәтта күңел түрендәге сырларын да белүче. Ва ассиру каулакум абишхару бихи иннаху галимун бизати судур ди. Табарак сүрәсендә. Сүзләрегезне кычкырып әйтегез, шыпырт әйтегез, хәтта күңел белән уйлап куегыз. Безгә мәгълүм түгел, яныбызда утырган кешегә дә мәгълүм түгел. Әмма Раббыбызга ул мәгълүм. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безнең эшләребездә хәбәрдә. Аллаһ Тәгалә безнең яшәгән татарларыбызга, йөргән машиналарыбызга, ашаган ризкларыбызга, байлыкларыбызга бер нәрсәгә дә ул мохтаҗ түгел. Киресенчә, Аллаһ Раббыбызга без һәммәбез дә мохтаҗ. Ничек яшибез, һәм шулай үләбез мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, үлем килмәс борын ди, һәр бер кеше үзенең гамәлен ди, тикшерсен ди. Менә аңларга тиеш кеше, менә бүген мин нәрсә өчен, менә бүген көндә мин дөрес яшыйммы, юкмы? Ә бит 4-нче халиф, Гали разияллаһу анха нәрсә дигән? Праведный халиф. Бүген гамәл бар, хисап юк. Иртәгә хисап бар, но гамәл юк. Менә бүген без йыллык монда Аллаһ Тәгаләнең фарызын үтәү өчен. Моның өчен бер бездә бер кем дә безне шелтәләми. Нигә син намаз укыйсың, нигә мөнәсәбәт вагат чинисең, мөселман каршында дип. Нигә син Коръән укыйсың дип хисап кылу юк. Әмма ләкин хисап була. Иманга да, мөселманнарга да, һәр баршабызга хисап була. Патшага да, күтүчегә дә. Хисап була, хисап гадил була. Аллаһ хисап иткәндә бер кемгә дә зурланмак теләми. Аллаһ Тәгалә һәр бер кешегә безгә яшәргә тормышта гомер бирде. Шушы дөньяны барлыкка китерде. Ризыгыбызны ашата, ишертә, төн саен. Җаныбызны дәвалый. Авыруларга шифа бирә. Адашканнарны туры юлга күндерә. Тәүфик сыйфатына тәүфик бирә. Кәфирне дә Аллаһның сүг ишендә, танымау ише хакыйбыла булмаган әһелендә ашата. Тәрбияле ише, чөнки ул Ар-Рахман. Бу дөньяда бер тигез карый. Ир-Рахим сифаты ул кыямәт көндә мөэмин кадәр булачак. Шуңа күрә мөэмин мөселман, намаз әһеле, кыйбыла әһеле, ул шушы төнне белән, Аллаһ белән очрашасын белә, һәм үлгәнче Аллаһ Тәгалә хөзүрендә ахирәткә кайтарасын белә, һәм шуңа хәтерләнә. Менә Гали разыяллаһу әйтте бит, бүген гамәл бар, хисап итү юк. Әмма ләкин иртәгә без бүген күзне йомдык, үлдек, кабергә кайттык, инде кабердә хисап башлана. Мен раббука, раббым кем? Менә хисап, менә бу тәүхид кәлимәсе. Ничек яшәдең? Аллаһ Тәгаләгә һәм пәйгамбәргә сугыр калдыңмы? Аллаһны курыктыңмы? Аллаһ хисап кылачак. Ә хисап әмебездә тотачак җәмәгать. Бер кем дә калмый. Мондагы судтагы хөкемдәр, судьялар хөкем иткәндә күпме генә ул процесс була. Бер сәгать барыр, ике сәгать, ну өч сәгать барыр. Ул ничә елларга бер судылган бу? Бер ел, ике ел. Әмма ләкин бу хисап тукталачак. Ә хисап кыямәт көне 50 мең ел Аллаһ елы белән ул хисап итмәячәк. Бөтен кешеләр куркып торачак. Фәрештәләр, пәйгамбәрләр, нәфси, нәфси, нәфси дип, алар башларын иеп, үземнеке, үзем хәлем дип торырлар. Менә бу көн киләчәк. Бу чын бармы? Бу әкият тә түгел. Бу киләчәк бу. Менә шушы киләчәккә без чын күңелдән инанырга тиеш. Һәм әгәр без чын күңелдән инанса,
Шушыны барлыгы без белсәк, хакыйкатьтә исә, кешене кеше рәнҗетмәс иде бу өлкәдә. Кеше кешене гайбәтен сөйләмәс иде, бозыклык кылмас иде, дин Аллаһы Тәгаләне зикер итеде. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгатебез, исән чактабыз, тырышып калырга кирәк, күп итеп изге гамәлләр кылабыз. Бер кем дә белми бит. Ничек үләсен? Бер кем дә белми. Сахабәләр бит алар бик затлар. Алар бик кешеләрне башкардылар. Алар бит Аллаһтан курыктылар бит. Алар күп җылдылар Аллаһтан дидән. Аллаһның газабы шушы хисап көне. Аларда гыйлем дә көчле иде, гыйлем дә күп иде. Бездә кызганча каршы гыйлем дә сай, гыйлем дә аз. Ихласлык кайык дигән дәрәҗәдә. Аллаһтан куркуны әйтәсе дә юк. Менә алар бит ямәгат сахабәләр курыктылар. Ничек курыкмасын? Беребездә менә монда мәчет эчендә утыра Бәйтуллада, беребездә әлгә бит сират күпере кишмәгән. Ә сират күперебез кишәчәкбез. Кылган эшкә кылыштан үткен 50 мең ел булачак. Һәммәбезгә дә шушы көн киләчәк җәмәгат. Буны якты көн булмас, караңгы кичәдә көн булачак. Һәрберебез дә шунда башына бара. Менә без бу көнне онытырга тиеш түгел. Умар ибн Хаттаб икенче хәлифә праведный нәрсә дигән? Ул көн саен җылаган, үзенә кабер казытып куйган ишек алдылар. Шуннан чүп ята торган булган. Сакалын тотып җылый торган булган. Я Умар дип, кыямәт көндә моның өчен ничек җавап бирәсең дип. Күрәсең, мин дип Багабаяз тақвалык булган. Әле без бит Умар разыяллаһу анһу дәрәҗәсенә ирешәмибез. Күпме тырыштыкта. Бу бит бөек эшне башкарган гашыры мәбәшшәре, ягъни дөньяда җәннәт белән шатландырган. Аллаһ Тәгалә исә аңа зур бәя биргән. Әгәр дә миннән соң пәйгамбәрләр киләсе булса, ул Гомәр дигән. Нинди бәя биргән, болай курыккан бит. Менә җәмәгат уйланырга буламы да, ул нәрсә дигән? Һәр берегез үзегезне Аллаһ хозурына кайтканча хисап итегез. Хисап кылыгыз дигән. Кыямәт көнә хисабыгыз нәрсәдә хисап иткәнче ди Аллаһ Тәгалә. الله سبحانه وتعالى ولا تكون كالذين نسوا الله أنفسهم فأولئك هم الفاسقون أنفسك فأولئك هم الفاسقون سيدي ينادي الله تعالى أنتقال وأنو بيرق لارن تطمع عن كشلك بوما غزدي الله نتر دالارن وزارن حتى وزارنا نرسى فايدالر ونرسى زرال إكان بالمس بلدار دي نقطة جماعة المسلمين بو دنيا كيلونين Максаты бар. Үлдең дә биттең түгел. Үлдең дә биттек шайып юк булса, ул бик җиңел бар иде. Иман калимәсен шартында әйтә, «Вәл бәгси бәгдәл мау» үлгәннән соң терелү. Менә кеше шуны ашанмаса, бөтене юкка чыгарган әле. Димәк, үлгәннән соң терелү бар икән, кеше инанса, чын күңелдән белсә, фәһемләсә, ул һәрбер кылган гамәлен дөньяда, ул шәһәр иде. Кулына Бездә Куран Коръәнен карар иде. Һәм шушы Коръәндә шушы яссылыкка мин тәңгәл киләмме? Аллаһ миннән разый булырмы дип үзенә үзе сорау бир иде. Чөнки без бу тормышка ашау өчен, бала нәсел үсү өчен генә килмәдек. Катышлар салып, машиналарда җилдереп, яктыра илеп, аны шуны күңел ләззәт өчен килмәде. Безнең максат бар. Максатыбыз бар бу тормышка килүне. Шуны хакта Аллаһ Субхана Куръан әйтә: "Әузу биллаһи минәш шайтан раҗим, афахатту аннама халакнакум ва басау ва аннакум илайна ла турҗаун" ди. Мөминнәр сүрәсендә Аллаһ Субхана әйтә: "Әллә сез уйлыйсызмы ди? Үлгәннән соң минем хузурыма кайтмаммы ди уйлыйсызмы? Ягъни мин сезне бу тормышка уйнау өчен юк барышына яраттым ди уйлыйсызмы ди?" Юк җәмәгать. Безгә Аллаһ Тәгалә уйнау өчен, көлке өчен, мал җыю өчен, бер-беребезне талашу, сугышу өчен Бу дөньяга ябышып ату өчен түгел тырыштырабыз белән. Аллаһ китабына, сүннәткә ябышасы урынына. Ә Аллаһ да мақсат кылды. Кайтмасызмы дип уйлыйсызмы дип? Хәммәбездә кайта. Менә нәрсә без белән кайтабыз? Кем булып кайтабыз? Мөселманмы, мунафикмы, Аллаһ сакласын, динсезме, юлсызмы, кыбласызмы? Нәмәсе куркыныч бит. Бер кем дә гарантия бирә алмый. Әйе, бүген без мөселман. Коръән укыйбыз, әлхәмдүлиллаһи раббил алямин. Коръәнне ятлыйбыз. Мәчет кәйлибез, намаз укыйбыз. Ә бер гарантия ышаныч юк. Хәтта мине сахабәләр дә әйтәлмәде.
Şimdi takva, ihlaslı Allah'tan korkuşu. Bende nerede? Garanti yok. Allah Rabbimiz bana. Hile tırkalı sınav. Kilmet miydi? Şunu sınavımız ütenir miydi? Ha bit Allah'ın içinde bit. Hadis şerifi var. Bireo gümür bu yeri izgi gamel kıldı dey. Hem indi bir güne tırsak kaldı indi dey. Tırsak bit. 2 metre bu var mı? 5 metre. Bir güne tırsak kaldı. Cennete kirge. Biz bit şulay. Meşit kayırsa kişi, başını yavrulup beylese, sakal kutursa, tüm ödeyik ise, kuluna tesbihi bulsa, namaz okusa, Kur'an okusa, biz bir bana indi şu cennet kutu yoksa birlik indiyoruz ha. Skit kıda kuyduk, kibi takibi, taşlama. Yok bir taşlama bile bir ülkünde. Aşkışlarını kuydurun bize ge, cennette indi bize bizi bu. Kişitemiz, bir tuvalin bir bile. Hem melekin anda kuru için her bir sabir etir. Yine kırı bulamı, anda kırı için ne seçerdi? Sahabeler, büyük zatlar, soğuş kırlarında başlarını savdılar Allah yılında. Allah ulumu tırardı Allah'la işaretini. Onlar çul mu sayı bulsa da cennetke kırılma bıdık bıraktılar. Buna bir güne tırsak kaldı. Biz bir şuay beye bilemiz. E beyeni bir Allah bilir biz gittim iken. Hem Allah-u Teala'dan Hirat'taki sınav geldi. Bu sınav unutulmadı, sındı. Hem bu cehennemde kirdi dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e. Allah saklasın. Birev ömür boyu buzukluk kaldı yaşadı. İçti, tarttı, zina kıldı, urladı. Kişi malını taladı, kişi ütirdi. Hem melekin Allah'ın rahmeti var. Hiç vakıttan dua yaramayın. Bir güne tırsak kaldı indi bu. Cehennemde kirdi dedi. Hem Allah-u Teala'dan bana tevfik, insaf geldi. İnsaf geldi. Tövbe etti, ukindi, utken hataları için çıladı. Kur'an sünnet bile uzun tüzetti amelin. Bütün ameli izgilikler şunu Kur'an bile tengel kalır ameller kıldı. Allah bunu nafsı gafu etti. Hem cennette kirdi dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem cemaat tersimin, bütün bir takvar asızlıkla basım yasım etti. İşte yolsuz, kıblasız girse de adaşık, dinde bulmasa da biz beye girge aşık mıyız? Beyeni Allah Rabbimiz bizi bilir. Bana ayetti mi? Sen daha bugün bugün de meşitte biz. Bana bu vakası söylediğinde Kazakistan'a katkan Müslüman cıladı. Ettiğim ömür bunu şu hadiste korktu bey. Min de korkan şu hadiste anlamı nasıl bir gelin nasıl? Hem bir de korkan deyir. Ahırgı mizgir neşe çıka. Ahırgı mizgir neşe çıka. Büyük alimler. Akal üstünde kaçır bakan yok. Korkanlar. Ebu Hureyre radiyallahu anh. 10 000'den artır. Hadis kuşurken. Ulup düşerinde şılap yata. Balaları gidip şiğaç, eti ne seçildiysen ne seçildi geç. Ahiretke baratıkan zapas. Azap tolik az. Yani ulgen ne son? Barzak diyen dünya başına. Kıyamette hâle. Şuşu barzak diyen dünyada di. Mir. Zapaslar gidekin şeyin ezeli almadım di. Es sürdü. Mir şuna işleyim di. Subhanallah. Ebu Hureyir radıyallahu anh şun di. Zul galim. Zulagaş. Ulara kere her bir bize bir elbet. Her bir kişi bizim imanın, dinin tüzetsin de. Ulan bilmez bunu. Her bir bit elimizde kazılaşa. Hakikatte ise Allah'ın istiseyde. O kazılgan de. Kim gelir Mekke'de, kim gelir Medine'de, kim gelir Vadisinski'de, kim gelir Giptav'da, kim gelir Kazan'da. Mühim anda tutuyor. Hayır, kaçalımız. Hani kutlatıyor böyle ufak bunlara, cirlendikten. Hoye cirde de ekran değil, hoye bu ekran değil. Subhanallah! Onun tabular, bir kimde kalmış yer üstünde. Bir kimde kalmış yer üstünde. Ha Pamela, kendinlikte, saralar, civalarda, din bile yaşayanlar, din bile yaşamayan kişinde. Barsın da o dile. Hem merdi Allah karşımda sen niçin yaşadın? Allah da arazi mi seninle? Ben en Müslüm okuyayım. Yorum tabular. Fırsattan faydalanıp, eytesin ki de Müslüman cemaatini istemeyin. Böyle çırşı gayrı bile gitti bir dinde. Bizden meylemiz tüken, bizden iki gayet. Şu anda benim bana netaşı getirge buldum. Bu bir orunlu söz. Böyle ikinci, bir yana yıldan ikinci yana yıl arası, o iki gün, 365 gün, tabii. Ne bu, minin her vakti yardım şerge. Uydanır bak, deyiş kişi. Üzüne sıra koyarak diyor. Bir yıl ömrüm utti, 365 gün. Afisler yazıkım kıymeti, 365 gün. Şehsiz soğum kıymeti, solisi havam kıymeti.
Шушы якты дөньяны, шушы җирис белән йөрү кимеде, Аллаһ белән очрашырга кайбергә якынайды тагы да. Менә шуны уйларга тиеш. Менә монда һәр бер нәрсәдән файдаларга була. Әйтәләр бит, җүләр акыллым да бер файда ала алмый. Ә акыллы галим кеше җүләр дә бер нәрсә файда ала алмый. Үзе безгә файда алырга тиеш. 360 мең үтеп китте бит. Нәрсәм бар бүген? Китап алсам, нинди гамәлләре бар, ничә Коръән аяты беләм, Коръәнгә мәхәббәтем ничек, намазга бастыммы, әллә һаман шул шайтан юлына йөри бирәмме? Каян килдем мин, һәм кая барам мин, мөхтәрәм җәмәгатебез мин? Нәрсә өчен яшим? Менә шушылар турында без һәммәбез дә үз-үзенә сорау бирергә тиеш әле. Менә әгәр дә без кайтып һәммәбез дә сорау бирсәк, безнең яшәешебез дә һәм бүген үлемебез дә Алла хөрмәте белән бу тормышта чыгуыбыз да хәерле булачак. Ла илаха илляллах Мөхәммәдур Расулуллах кәлимәсен күчергә дә Алла Тәгалә безгә җиңеллек бирәчәк. Чөнки мөхтәрәм җәмәгатьтән мөслимин, бая әйттем бит, ничек яшибез, шулай үләбез һәм шулай кубарылабыз. Шуңа күрә Алла Субхана һәр башыбызга да бу елларда без гамәлне азрак кылган булсак, гамәлебезне тагы да күбәйтик. İhlasımın ezegen bulsa, ihlasını, imanını nırtıp, Allah ile şerefrası bilip, gafil bulmayıp, gafiletten uyanıp, kubrek izgi gamel kılara tırışıp, indi itege ulem ikenini bilip, mi bugün kunak, bugün münde var, itege mi Allah huzurunda deyip, şunları üzerimizde hesap kılıp, gamel kılıp, yaşaya her başımıza nasip ve müyesser olsaydı. Sadakallahu aleyhi ve sellem.